Assalamu alaikum Liliya апа. Ва алейкум ассалам. Әйтегез әле менә сез татар театрында миңа калса бердән-бер яулыклы актриса, бу кыенлыклар тудырмыймы? Юк, бу кыенлыклар тудырмый. Билгеле, яулык кигәннән соң коллегаларым шокта калды. Режиссер бигрәк тә? Режиссер бигрәк тә. Ләкин каршы сүз әйтергә берсе дә базмады. Ничек бар шулай кабул иттеләр. Аңлаганнар өчен бик зур рәхмәт аларга. Бик яхшы. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачылар, Хозур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә үз эшен башлый. Сезнең белән мин Резида Саляхова. Һәм бүген студиябызда кунакта Абдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры артисты, күпләрнең яраткан остазы, мөгаллим Лилия Низамиева. Лилия апа, әйткәнемчә, сез актриса да, сез мөгаллим дә. Менә шушы ике өлкә алар бер-берсен тулыландырып торалармы? Сез үзегез дә актриса, тулыканлы эш алып барасыз сәхнәдә һәм шушы һөнәргә яшьләрне дә өйрәтәсез. Алар бер-берсенә ярдәм итәме шушы ике өлкә? Билгеле, бик нык ярдәм итә. Мин балаларны актерлык осталыгына өйрәткән вакытта, бәлки үземә кайбер рольләрне уйнарга бәхет елмаймагандыр. Ләкин минем андый мөмкинлегем бар. Аларга шул рольне төбәп аңлаткан вакытта үзем уйнап чыккан кебек. Мин хәтерлим, минем остазым Нәҗибә Паексанова диплом спектакльләрне эшләгән вакытта һәр беребезнең рольләрен 100%-ка эшләп чыга иде. Без инде каян көч, каян энергия таба, каян көч-куәт таба дип без аптырый идек. Шул хәтле төрләндереп ул образларны искиткеч. Һәм эшләгән вакытта менә остазым Нәҗибә Паексанованың һәрбер әйткән сүзе искә төшә, һәрбер яңа ачышлар, нинди дә булса яңа алымнар белән танышасың дигәндәй. Менә профессия тагында кызыграк, тагында күп кырынлы икәнен тоясың. Димәк, укытучы, мөгаллим кеше ул үзе дә һәр даим укып торырга, камилләшергә тиеш. Шулай дөрес. Лилия апа, әйтегез әле, укытучы булып туарга кирәкме, әллә укытучы һөнәрен үзләштереп, өйрәнеп тә буламы шушы һөнәргә? Бу сорауга мин ничек җавап бирергә белмим. Мин мәктәпне тәмамлаганнан соң пединститутка кермәкче идем. Бөтен хыялым шул иде. Нинди фән буенча? Тарих. Ләкин менә анда кереп булмагач, институт, мәдәният һәм сәнгать институтына юл тоттым. Миңа инде бөтен туганнарым, бөтен танышларым Лилия, сиңа артист булырга кирәк дигәннәр иде. Белмим, мин үземә бик критик яктан бик нык нитә идем. Тәнкыйтьле идем. Миннән барып чыкмас дип. Ләкин менә шул актерлык осталыгы да, педагог да ике профессияны үзләштереп була һәм белмим, мин бик канәгать. Педагог буларак сезне кем ачты? Педагог буларак миңа мөмкинлек бирде. Безнең театрыбызның баш режиссеры Аюпов Ренат Мирзахасан улы. Ул миңа ышанды, мин аңа рәхмәтлемен. Һәм дә инде күбрәк студентлар белән миңа, шәкертләр белән миңа эшләргә туры килде. Минем вакытым да бар, рольләрем дә алай бик күп түгел. Чөнки яулык япкач һәрбер рольгә алынырга куркыныч та. Мин аны кирәк түгелдер дип саныйм. Ләкин сез биргән рольдән баш тартырга җөрьәт итмисездер бит? Әллә баш тартканыгыз бармы? Юк, баш тартканым бер рольдән миңа баш тартырга туры килде. Ул Гыйзатуллина Волжская образыннан. Миңа 44 яшемдә тәкъдим ителде бу роль. 9 яшьлек кызны уйнарга минем кыюлыгым җитмәде дөресен әйткәндә. Безнең театрда Аллага шөкер яшь буын бар, шулай ук минем укучыларым. Шуңа күрә мин үз укучыма тапшырдым бу образны. Ул бик матур итеп башкарып чыкты аны. Миңа инде менә шул бик Bitti mi şunun böyle? Yara. Yanısına kırıp bitmiyor.
Ләкин сез бит сәхнәдә яулыктан гына түгел, париктан да уйныйсыз дип беләм. Акчәчәкләрдә бергә төштек. Сез Мәхирә Хәбировна образында да нәкъ менә парик киеп төшә идегез. Димәк, моның чыгу юллары бар, шулай бит, кыенлык тудырмый байды. Аллах. Парик киеп йөри торган образларым артта калды инде, дөресен әйткәндә. Аллаһка шөкер. Шуңа күрә мөмкинлек булса, мин режиссердан да бик нык үтенәм, әгәр мөмкинлек булса, яулык башымны каплап, берәр нәрсә мөмкинлекләр булырга Табып була. мөмкинлекләр табып була. Әгәр рөхсәт итсәгез, париктан баш тартыр идем дип, мин инде рөхсәт итсәләр, мин яулыкларны да бит төрләндереп була. Мин инде үземчә целый дом на голове можно придумать дип. Менә шул яулыктан прическа урынына яулык кулланырга дип нитәм, хыялланам һәрбер образында. Димәк, парик үз чәчеңне барбер парик астына каплагач, ул дөрес саналмый дип уйлыйсызмы? Юк. Дөрес түгел. Яулык булырга тиеш. Аңлашылды. Ләлә апа, сез эштә дә, сез өйдә дә, гаиләгездә бик зур, 3 бала үстерәсез, актриса булып та эшлисез, сез мөгаллимдә ничек барысына да өлгерәсез? Юк, мин өлгермим. Карап торганда бик өлгерәсез кебек, бик оста өлгерәсез кебек. Иң элек нәрсә диләр әле? Приоритет диләр бит. Приоритеты расставить нужно диләр. Иң элек мин ана, билгеле. Һәм мин ана вазифамны үтәргә тырышам. Балаларыма белем, гыйлем бирү генә түгел, әле төрле яктан аларга шул музыкаль яктан, рәссам буларак аларны сынап карыйбыз төрле яктан. Бию түгәрәкләренә йөриләр. Киләчәктә инде үзләре сайларлар нинди юлын, профессиясын үзләре сайларлар. Өлгерү билгеле мөмкин түгел. Өлгерү булмый, ләкин минем тормыш иптәшем Илнар Җиһангирович, ул миңа бик нык ярдәм итә. Ул бик нык ярдәм итә. Инде каядыр өлгермәгән вакытларда ул күз йомырга тырыша. Ул мине аңлый. Аның өчен бик зур рәхмәт. Иң мөһиме шулай аңлашып яшәргә язсын Алла бирсә киләчәктә дә. Сез фильмнарда да төшәсез, әйткәнемчә, Акчәчәкләрдә бергә төштек, социаль роликларда да бик еш кына күрәбез сезне. Бу төшү, шушы роликларда, фильмнарда төшү үзегезне профессиональ яктан сынау өчен кирәкме бигрәк тә? Әйе. Сез кызык итеп сораулар бирәсез. Менә сез кызык итеп җавап бирегез әле, Лилия апа. Ул роликларда, киноларда төшкән вакытта менә артист ул рольгә һаман сусаган була. Шуңа күрә Хатын-кыз бигрәк тә, урта яшьтә бигрәк тә. Эзләнү бара. Ничегрәк кызыклы рольләр, мине кызыксындырырлык рольләр бар микән дип эзләнәм. Шуңа күрә ризалашам. Кем нәрсә тәкъдим итсә дә ризалашам, ләкин иң элек уйлыйм, бу минем ишке халәтемә туры килә микән? Каршылык тудырмый. Каршылыклар тудырмас, аннары уят булмас микән миңа тамашачы халкым алдында. Шуңа күрә бик нык сайланам, һәр нәрсәгә ризалашырга рөхсәт юктыр. Аңлашылды. Кире яулык темасына әйләнеп кайтыйк әле. Ничек килдегез менә беренчедән намазга, дин юлына, икенчедән инде намазга басу белән тормышта да яулык бәйли башламагансыздыр бит. Бираздан килдегезме менә шушы темага сөйләшик әле. Намазга мине әнием бастырды. Безнең әни аварияга эләккәннән соң, күрәмсең ниндидер этәргеш кирәктер инде. Аварияга эләккәннән соң ул дин юлына кирип намазга басты. Һәм аның белән параллель мин дә бастым. Билгеле яулыкны тиз генә, ул белмим, ул зур сынау, ул һәрбер хатын-кыз өчен барбер күңелендә ниндидер каршылыклар бар. Ничек инде бөтен гәүрәтләреңне каплап, ничек яшәргә мөмкин дигән сораулар да туды. Ләкин кирәк дигәч, аңа каршы килергә бернинди дәлил таба алмадым. Кирәк икән кирәк. Гәүрәтләремне капларга
Сіз ул вакытта ничә яшьтә идегез? Так. 32 яшемне тутырганмындыр. Күңелдә барыбер икеләнү булды. Ләкин минем ул күңелемдәге сомненияларымны шул мәдрәсәгә укырга кергәч, Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга кергәч, Таралдылар. таралдылар. Бернинди үкенеч тә калмады. Ләкин Бернинди шик тә калмады. шик тә калмады. Профессияма килгәндә, Резеда, бәлки профессиям мөселман хатынына туры килеп тормыйдадыр. Ләкин мин анарга профессиягә караган кебек карыйм. Шулай. Ул эш. Һәм дә инде ирем тарафыннан рөхсәт бар икән. Без бергә эшлибез. Без бер-беребезне һәр хәлдә бер-беребезгә ярдәмләшеп, бер-беребезне контрольдә тотып, эштә дә, өйдә дә бергә булгач, фикеребез бер. Дөньяга карашыбыз бер. Шуңа күрә, Аллага шөкер, шуңа күрә бик алай теге мин аны бу дин юлымда, театрда эшләвем миңа комачау итми дә кебек. Иң мөһиме шушы, менә күңелемдә икеләнү булды дисез яулык кигән заманнарда инде баштарак. Менә шушы икеләнү күп кенә кызларны яулыкны кире салырга итерә. Юк. Ничек карыйсыз менә бу мәсьәләгә? Без мөселман кардәшләре белән очрашкач, дусларыбыз белән очрашкач, алар миңа: "Лилия ханым, сез дә үзенчә барыбер дәгъват алып барасыз", диләр. Әйе бит. Яулыктан берничек тә баш тартырга ярамый, диләр. Алар әйтмәсәләр дә, күңелемдә бернинди хәзерге вакытта икеләнү юк. Бер кигән икән, аны киеп салудан мәгънә күрмим, дөрестә түгел ул. Ләкин миңа карап яулыкны бәйләүчеләр күп булды. Кызганыч, шул ук яулыкны башларыннан алып атуда, аны да андый күренешләр дә булды дигәндәй. Ансы инде һәркемнең үз эше шулай. Ләкин минем өчен мөмкин түгел. Шуңа күрә парик мәсьәләсен мин бик бер кигән икән, киелгән салырга язмасын инде. Аллаһ Тәгалә тугры юлына басырга ярдәм иткән икән, шул кире какмасын иде инде үзебезне шул. Амин, шулай булсын. Хатын-кызларның капланып йөрү темасын дәвам итеп, эфирда Тимергали хәзрәт. Беренчедән, biz әйтеп киткән идек, бар Коръән, бар сөннәт. Аллаһ Субхана ва Тәгалә Нур сүрәсенең 31-нче аятында безгә, Нур сүрәсенең 31-нче аятында безгә бу турыда хәбәр бирә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва лиядрибна бихумурихинна аля джуюбихинна ва ла юбдина зинатахунна илля либу'улатихинна. Һәм аят дәвам итә. Ягъни, менә бу аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әйт син хатын-кызларга, мөэминә хатын-кызларга, куллил муъминина", бу аят шулай башлана. Әйт син мөэминә хатын-кызларга: "Ягъдудна мин абсарихинна", капласыннар алар үзләренең күзләрен харам нәрсәләрдән. Мәсәлән, нәрсәне аңлата ул? Без бу мәсьәләне аша башлагач, минемчә тулаем ашарга кирәк. Нәрсәне аңлата ул? Хатын-кызның гәүрәтенә карарга тиеш түгел. Илля мәгәр шәшенә карарга мөмкин, кулларына карарга мөмкин. Һәм инде гади менә өйдә ничек хатын-кыз йөри, менә шулай ярый. Хатын-кызны караса бер-берсенә. Әмма мунчага кай вакытта керәләр шәрә килеш. Ирләр дә, хатын-кызлар да бусы катгый тыелган. Бер-берсенең гәүрәтенә карау харам. Бер-берсенең гәүрәтенә карау харам дип санала, чөнки без хайван түгел. Без кешеләр, кешелекне сакларга кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мөэминнәргә дә, мөэминә хатыннарга да әйт, бер-берсенә карамасыннар.
харам дей. Яғни мында бар көру, бар қарау. Мен көру турында айтмаймын. Бар қарау турында. Яғни көру ол білесіз өзіңіз енді. Көріп кенә кетті, ихтибар бермеді. Все. Қарау ол ғауретке қарау турында сөз бара. Әһәмият беріп. Яғни шәрәкилі шери ол аңа әһәмият беріп қарап тұра. Бұл харам. Менә Аллаһ Тәала башта айта, хатын қызларға да, ерлерге де бір-біріңізге теге бір-біріңіздің ғауретіне қарамағыз. Әһәмият бермәгіз. Бұл гүнах дейді. Һәм нәрседе Аллаһ Тәала өзіңіздің ғауретлеріңізді зинадан сақлағыз дейді. Яғни якында келмәгіз зинаға. Зина ол прелюбодействие. Әгәр дә біз аңа мәгънәсен ашып җибәрсәк, аңлатмасын бирсәк, ол никахсыз җинси мөнәсәбәткә керү дип атала инде. Менә бу зина. Менә буны Аллаһ Тәала тыя, ирләргә дә, хатын кызларга да. Чөнки biz hayvandan ayırmalı olarak әле безнең акылыбыз бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәала әйтә, хайван кебек булмагыз, бер-берегезне саклагыз. Һәм биргән безгә аның урынына никах дигән нәрсәне. Әгәр дә бер-берегез белән бергә булырга телисез икән, никах укыгыз, балалар тудырыгыз. Ләкин булсын бөтен нәрсә Аллаһның кануны буенча. Әгәр дә шулай булса, бәрәкәте булачак. Һәм Аллаһ Тәала әйтә шуннан соң: "Валиядрибна бихумурихинна ала жуюбихинна." Yapsınlar хатын кызлар үзләренең яулыкларын күкрәк өстенә, һәм башын yapsınlar диде, һәм зиннәтләрен yapsınlar диде. Нәрсә дигән сүз ул? Гаврәтен капласыннар, полностью, тулысынча гаврәтен капласыннар ди. Илля мәгәр, менә гади хатын кыз өйдә йөргәндә, теге яулыксыз, нисез, ул аны күрсәтергә мөмкин әтисенең хатыннары булса хатыннарына, улларына, абыйсына, иренә, малайларына, иренең малайлары булса анда каядыр. Аларга күрсәтергә әле ул гаврәт, аларга гаврәт булып саналмый. Ләкин тулысынча шәрә йөргә ярамый инде. Мунчага да душка барасыңмы, саунаға барасыңмы, кая барасыңмы? Бер шәрә теге бергә кергә ярамый. Айрым булырга тиеш. Керәсең икән, ул вакытта зур бер полотенце белән ябынып кергә кирәк. Бер-берсенең гаврәтенә карарга ярамый. Бу бик мөһим мәсьәлә. Чөнки хатын кызлар өчен капланып, ни өчен капланып бирергә тиеш дигән сорауга җавап бу. Икенчесе, яулык кайчан ябылырга тиеш? Хатын кыз гаврәтен ябырга тиеш инде кичкенәдән инде өйрәнеп килергә тиеш. Ияләшергә тиеш бит инде моңа. Чөнки хатын кызны кичкенәдән ияләштермәсәң, яулыкны аннары кию бик шитен. Ки бер кия башлагач рәхәтләнеп китә инде. Без күп халыклар белән эшлибез. Күп кенә танышлар арасында, мәчеткә йөрүчеләр арасында әйтәләр, менә хәзрәт, без яулыкны ябырга ыяла идек, бер киеп киткәч, салырга да шитенсенәбез. Ягъни шул кадәр рәхәт аның белән. Баштагына ниндидер бер дискомфорт, аннан соң Аллаһ Тәала ярдәм итә. Шуңа күрә бер борчу булырга тиеш түгел. Әгәр кичкенәдән үк баланы өйрәтсәк, хәерлерәк. Әмма кайчан аңа фарыз, бар бит аның фарыз вакыты. Кайчан хатын кыз бәләгатькә җитә инде. Бу 9-10 яшьләр тирәсе. Булырга мөмкин 11 яшьтә. Кайчан хатын кызы бәләгатькә җитә, аның бәләгатькә җитүе аның күреме башлануы белән башлана. Шуның белән хатын кыз ул бәләгатькә җитте, аңа гаврәтен каплап йөрергә вакыт булачак, тиеш булачак. Хөрмәтле тамашачылар, Хызыр ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы бара. Бүген студиябызда кунакта актриса, остаз, мөгаллим Лилия Низамиева. Лилия апа, килмешәк спектаклендә сез үзенең шәбиләрен карап торучы Шуар тавыкны уйныйсыз. Саксыкта Чәчәк ана ролендә. Менә студентларыгызны да шулай үзегезнең шәбиләрегезне саклап тоткан кебек саклап, яратып торасызмы? Һәрберсе кадерле. Инде
Укып бетергәннән соң театрларга урнашу бәхете булса, алар насыйп булса, алар минем өчен ул зур бәхет. Шулай профессиядан китмәсә, профессиядан китмәсә. әйе. Үтенеш, үкенеш, кызганыч. Күп кенә өметләр баглыйсың, аңа профессия кирәкми. Бөтенләй башка өлкәгә китеп баралар. Шуңа күрә минем өчен ул кайгы. Педагог буларак мин аны бик авыр кичерәм. Мин аны хыянәт итеп тә күрәм театрга. Чөнки 4 ел буе күпме көч, күпме куәт түгәм мин аларны өйрәтер өчен, артист буларак аякка бастырыр өчен, бу дөньяга таныттырыр өчен, анысы инде бөтенләй аерым тема, җиңел бирелмәй. Сезгә дә, аңа да. Әйе. Китәләр дә баралар. Ни эшләтәсең? Үзләре юлларын үзләре сайлыйлар. Бер ни эшләтеп тә булмый. Миңа калса, әгәр күңелләрендә театрга карата шул актерлык осталыгыннан тыш әле хыянәт итмәслек, тугрылык та тәрбияли алсам, анысы зур уңыш дип уйлыйм. Әйе. Бүгінгі көндә Татарстандагы һәрбер татар театрында миңа калса сезнең шәкертләрегез эшли, бик уңышлы эшләп киләләр. Безнең Тинчурин театрында да алар бар, алар бик җылы, бик яратып сөйлиләр сезнең турыда. Лилия апа белән хәзер дә шалтыратышып торабыз. Рольләребезне караса да үзенең фикерләрен җиткерә, ярдәм итә, үзенең киңәшләрен бирә дип бик яраталар сезне укучыларыгыз. Сез дә аларны яраткан кебек, алар да сезне яраталар, шуны белеп яшәгез. Инде сезнең чыгарылыш курсларында сезне бик яратып искә алалар. Яшүсмер балалар белән очрашасыз. Театр училищесына керәләр 9нчы сыйныфтан соң да, 11нчы сыйныфтан соң да, институтта да, мәдәният институтында да укытасыз. Шушы яшүсмер балалар белән очрашканда берәр кыенлыклар, сезне уңайсыз хәлдә калдырган мизгелләр буламы? Хәзер бит яшьләр, җибеп тормыйлар. Алардан төрлесен көтәргә була, шулай бит. Алай уңайсыз хәлдә калдырганнары юкмы сезне? Юк, уңайсыз хәлдә калуымны хәтерләмим. Һәр хәлдә ата-анасы җитәкләп баласын алып килә икән училищега. Димәк, ул миңа үз баласын тапшыра, ул миңа баласын ышандыра һәм ата-ана каядыр тәрбияләп бетермәгән, аңлатып бетермәгән төрле сәбәпләр аркасында һәрберебез чабабыз, һәрберебез өлгерергә тырышабыз, булсын дибез, миңа аңлатырга туры килә. Театр училищесы ул бигрәк тә бик искиткеч бина ул анда белем бирү генә түгел, чын күңелдән педагоглар ихлас итеп балаларны тәрбиялиләр, аларны дисциплинага өйрәтәләр. Анысы артист өчен бик мөһим. Һәм ул уңайсыз хәлдә калганы юк, бит. Һәрберсе миңа шул хәтле ышана, менә аларның күз карашлары, күзләрендәге булган өметне, ышанычны, менә ул авторитетымны төшермәскә иде һәм шул ышанычларын акларга иде, ышанычларын акларга иде. Профессиягә беренче курста бигрәк тә профессия белән кызыксыну бик зур. Шуңа күрә дәресләребезне чыннан да кызыклы булсын өчен, бүгенгесе көндә тормыш иптәшем Илнар Җиһангирович белән без бергә алып барабыз дәресләрне. Аңа эстрада курсын ышандылар, мин инде драма курсын алып барам. Дәресләребез бик еш бергә үтә, 2 курс бергәләшеп, бик матур гына күренешләр, бик матур гына эшләр алып киләләр. Шатландыралар. Дисциплина тарафыннан менә аның өчен әйтергә мөмкин. Бөтен ызгыш талаш безнең бөтен шул дисциплина аркасында. Ләкин өйрәнеп киләләр, Аллага шөкер. Беренче курс алар шул үзегез әйтмешле чебешләр сыман авызларын ачып таки ышанып торалар алар. Шул дәресләрне тагын да кызыграк итәргә, төрләндерергә. Үзебез дә эксперименттан курыкмыйбыз.
шулай. Студентлар белән шуннан да эксперимент ясарга мөмкин бит әле. Һәм артист буларак та үзебез төрле проектларда катнашырга тырышабыз. Тренингларда катнашырга тырышабыз. Беребез бара алмаган чиракта икенчебез булырга тиешле обязательно. Аннан соң кайтып сөйләр өчен. Әйе, шуннан соң күп кенә уйланып, нәтиҗә ясап, ул проекттагы булган тренингларны студентларга тәкъдим итәбез. Менә сез әйттегез, беренче курс балалары бигрәк тә инде авызларын ачып, ышанып карап торалар дисез, ләкин алар бит үзләре дә үзләренә бик ышанган булалар әле. Беренче курсларда безгә әйтәләр иде. Училищега кергән беренче курс студенты ул үзен халык артисты дип хис итә, икенче курста ул үзен атказанган артист дип кенә хис итә, өченче курста ул үзен гади артист итеп хис итә, 4нче курста инде ул аңлый башлый, мин артистмы соң, юкмы, артист чыгамы миннән, юкмы дигән шикләр туа башлый. Бу чыннан да шулай. Башта инде бик ышанып киләләр, алар бит инде район сәхнәсендә йолдыз булып килгән балалар. Аннан соң инде аңлый башлыйлар безнең профессиянең асылын, авырлыгын, бөтен нечкәлекләрен. Студентларыгыз турында бик яратып сөйлисез. Бик җылы энергетика шундый бер көлеп тора, бик туганнарча сөйлисез, туганнарча җылылык белән. Аларга игътибар биреп, аларны шуның хәтле яратып, аларга бөтен йөрәгегезне, җаныгызны биреп, үз балаларыгызга вакытыгыз каламы? Искәндәр, Айсылу һәм Исмәгыйль. Аларны нинди кагыйдәләргә таянып тәрбияләргә тырышасыз? Иң элек ана буларак үз балаларыма шул намазга бастырып, шул намаз кагыйдәләрен өйрәтергә тырышам. Җиңел түгел. Аллаһ Тәгаләдән дуга кылам. Аллаһ Тәгаләгә дуга кылам. Шул балаларымны тәрбияләргә ярдәм итсен иде. Шул балаларымны тугры юлына бастырып, тугры кылларыннан кылсын иде дип дуга кылам. Ләкин җаваплыкны үз өстемнән төшермим. Миннән кала тагын кем өйрәтә аларны? Дөрес әйтәсез, вакыт җитми. Тәүлектә 24 сәгать булуы бик начар. Ничә булсын иде сезнеңчә? 30 сәгать булса, миңа җитер иде. Без инде безнең иң элек шул эштән кайтып кергәннән соң намазларны укып, калдырган намазларыбызны җыеп укып, дәрескә керешәбез, эшләрен эшлибез. Аннан төнге сәгать 12гә хәтле фортепиано һәм скрипка. Мескен күршеләр. Сольфеджио. Юк, күршеләр булай. Юкмы, андый көннәр юк. Яхшы. Аларга ишетелмидер дип уйлыйм мин. Сольфеджио. Батарейка какканнары булмады. Яхшы. Берәр профессиягә юнәлеш бирә алсам, бик әйбәт булыр иде. Менә шул. Инде олы улыбызга килгәндә Искәндәр безнең ярдәмгә мохтаҗ түгел. Бик мустақил Бик демәк. мустақил. Ул Фәрит Бикчентаев курсында укый, белем ала. Хәзер 2нче курста. Улым бәгыр, әйдә мин сиңа ярдәм итим дисәм, юк, ясам. Мин үзем, юк, кысылма. Син кысылма, мин үзем. Менә шул бик мустақил, профессиядан мәкиббән китеп, ул бик серьезный карый профессия. Ике актердан тагын кем тусын инде? Ләкин гаиләдә 3 актер булу җитәр дип уйлыйм. Айсылу белән Исмәгыйльгә кирәкми дисез инде бу әйбәт. Ул кан белән киләдер бәгыр. Кан белән. Исмәгыйль хәзер безнең Илнар сөйләп киткәндер инде. Фильмда төшә. Көтмәгәндә шундый бер тәкъдим ясадылар. Зөләйха күзләрен ача дигән фильмда. Без аны ниндидер бер массада чабып йөрүче дип торабыз. Ул төп роль икән. Һәм дә инде ул аны уйлап та бирмәй, өйрәткәнне яратмый. Студентларым белән берәр спектакльдә, диплом спектакльдә кичкенә бала образын аңа тәкъдим итәбез. Аны мин өйрәтеп тормыйм. Ул аны үзе эшләп чыга. Һәм дөресен әйткәндә, Станиславский Давид
һәрбер артист өчен балачага зур укытучы. Балачага менә бер чыра ике чыра алып, берсе аның принц, берсе принцесса ул аңа бик нык ышана. Әйе, аның башында шик тумый. Бу ике таяк икәнен. Әйе бит, ул аңа бик нык ышана. Менә шул берәр чыра алып ул аны джип дип, ниндидер бер затлы машина дип күз алдына китерә. Һәм чыннан да балалар безнең өчен зур укытучылар дип атап була. Һәм мин ул турыда шәкертләремә аңлатырга яратам. Алар эшләгән вакытта ул бер көчәнми, ул уйланмый, дөрес эшлимме мин, юкмы. Ул ничек бар, табигый рәвештә бара ул эшли. Үзе тыйымлаганча. Аның тыйымлавы сезнеке белән туры киләме соң? Юк, улым бу образ андый түгел, менә мондай булырга тиеш дип. Әллә инде сез аңа ышанып? Мин аңа ышанам. Мин аңа бик нык ышанам. Бала самимыйлык, ихласлык белән, ул зур роль уйный бала психологиясында, психикасында һәм менә шул бик матур күренешләр килеп чыга. Шуңа күрә режиссер Исмагыйльне бу образга, шул фильмга алган вакытта ул нәрсә диде? Башка балалар кебек ясалган түгел ди. Педагоглар башка балалар белән эш итеп, ясалмалык педагоглар башка балалар белән эш итеп, менә шул ясалмалыкка килеп чыга. Балаларны сындыралар күпмедер дәрәҗәдә. Шәкертләр белән эш иткәндә, аларны профессиягә өйрәткән вакытта, аларның психофизикасын, һәрберсенең психофизикасыннан чыгарга кирәк. Җиңел түгел. Шәкертләрне укыткан вакытта һәрберсенең индивидуальнысына кырып белем бирергә тырышам. Психофизикасын бигрәк тә хөрмәт итәм. Ләкин бит сәхнәдә образлар төрле була, Лилия апа. Бу вакытта синең психофизикаңа, синең ичке дөньяңа туры килмәскә дә мөмкин, ләкин син аны башкарырга тиешсең. Бу очракта нишләргә? Әллә инде училищедан ук сындыра башларга кирәкмиме? Юк, ярамый. Юк, гомумән миңа калса артистны сындырырга ярамый. Менә үз индивидуальностена кырылган образларны ул иҗат итә. Ул аннары кабатланмасмы соң һәр образда? Ул тормыш тәҗрибәсенә нигезләнеп билгеле. Менә бу бик кирәкле сораудыр дип уйлыйм. Четерекле сорау бу. Мәсәлән, мин бит һәр хәлдә тормыш тәҗрибәмә нигезләнеп эш итәм. Шулай бит. Алексей Попов та әйткән бит, положительные черты неиграбельны. Их нельзя сыграть, их надо иметь дигән. Шулай бит. Димәк, үзеңне тәрбияләргә кирәк. Мәсәлән, Раскольников сыман минем өчен кеше үтерү ул мөмкин түгел. Бу харам. Әмма ләкин если бы, Станиславскийның сүзе, если бы это случилось, Аллам сакласын, что бы я пережила? Мин ничек үземне хис итер идем? Урлау харам, сүз дә юк. Бу турыда мин уйламыйм да, Аллам сакласын, андый гынахлардан ерак йөрергә язсын. Әмма ләкин если бы это случилось, как бы я себя повела дигәндә, мин үземне ничек нинди халәттә булыр идем мин, әгәр Аллам сакласын андый гынахларга чумарга туры килсә дигәндә. Һәрберебез, менә артист миңа калса шул сүзләргә җавап биреп, образында иҗат итәргә тиеш. Билгеле, мин андый түгел. Ләкин мин менә мондый да була ала. Мин шаян түгел, мин бик серьезный, ләкин тормышта мин шаян булу кәефтән киләдер инде. Лилия апа, һәр яңа көнне нинди шигырь, нинди ният белән башлыйсыз? Бүгенгә планлаштырган һәрбер пунктны эшләп өлгерсәм иде Раббым ди. Кызганыч. Күңел белән әллә нәрсә эшләргә ниятлисең дә, вакыт җитмәү сәбәпле, юк, өлгереп булмый. Һәм иң кирәкле нәрсәләр нишләптер читтә кала. Менә машинада барганда, мәсәлән,
шул ук аятларны өйрәнеп барырга мөмкинлеге бар, әйе бит. Һәр вакыт кулланылмый. Һаман уй фикер каядыр еракта. Балалар ничегрәк икән? Дөресен әйткәндә, балалар мәктәптә укыган вакытта мин бик тыныч, мин балаларыма белем бирәләр, мин алар ышанычлы кулда дип. Ышанычлы кулда алар һәрберсе. Менә инде мәктәптән чыкканнан соң балаларым ни эшли икән? Укыткан вакытта һәрберсе шалтыратып, һәрберсенә җавап бирергә кирәк. Кайда ничек? Институттан яки училищедан китеп булмый. Күңел шул балалар тирәсендә. Шуңа күрә иң мөһиме менә шул бала дип көнем башлана. Әйе бит. Һәм көнем дә тәмамлана шул бала турында уй фикерләр белән. Шулай булырга тиештер дә бит инде, Лилия апа. Уй фикерләрем читтә дисез. Бу уй фикерләрегез балаларыгыз турында булу бу читтә дигән сүз түгел бит инде. Шулай гомер буе Алла бирса тигезлектә яшәп Илнар абый белән, Илнар Җиһангирович белән үзегез әйтмешли. Минем өчен Илнар Җиһангирович. Шулай, безнең өчен дә шулай. Илнар Җиһангирович белән тигезлектә яшәп, балаларыгызны тигезлектә, мәхәббәттә, назда үстерергә язсын, Алла бирса. Бөтен теләк планнарыгыз тормышка ашсын. Бүген килгәнегез өчен рәхмәт. Чакырганыгыз өчен рәхмәт. Исән-сау укытырга, исән-сау гына актриса булып эшләргә язсын. Исәнлектә, саулыкта булып, бик матур күркәм гамәлләр кылып яшәргә Ходай насыйп итсен. Һәм дә инде актык сулышыбызда кылган гамәлләребез өчен җавапка тартылганда оят булмасын иде. Менә әлегә бүгенге көндә нәрсә дә булса үзгәртергә, дөрес юлга басырга мөмкинлек бар икән, ул мөмкинлекне ычкындырмыйча, һәммәбезгә дә менә шундый бик матур, бик күркәм тормышлар Ходай насыйп итсен иде. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт. Аллах. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән бүгенге чыгарылышыбыз да ахырына якынлашты. Барыгыз да исән-сау булыгыз.